Сәлемнесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Сез дә безгә кушыла аласыз. Адресыбыз экранда. Бүген безнең программада татар мәгърифәтчесенә һәйкәл. Үз заманында истәре башын шул хәтле күтәргән, шул мәчетләрен тоткан, истәрле баш тарихын язган кеше. Уртак эш берләштерә. Безнең авылда 25 йорт булган. Шул 25 йортка 2 мәчет, 2 мәктәп, 1 мәдрәсә салганнар Бухарадан килгән кешеләр. Пермь краеның Башап татар авылы яшәеше. Монда урыслар әйтүенчә остяклар торганнар һәм татарлар диелә. Остяклар дигән сүз Сибир татарлары була инде улар. Көрәшчеләр сәхифәсендә Муса Галләмов. Халык ярата көрәшне. Син көрәшкәнне ярата, аларга главный син батыр калсаң, батыр калмасаң, главный матур көрәш күрсәтергә. Кылган изгелек гасырлардан соң да игелек булып кайта. Башкортстанның Стәрлебаш авылында татар мәгърифәтчесе, тарихчы Мөхәммәд Шакир Тукаевка һәйкәл ачылды. Меценат буларак та билгеле шәхеснең һәйкәле район китапханәсе алдында урнаштырылган. Барлык чыгымнарны Стәрлебаш эшмәкәрләре һәм татар активистлары күтәргән. Тантаналы чарада Татарстан вәкилләре дә катнашты. Мөхәммәд Шакир Тукаевның туган авылыннан Миләүшә Латипова. Тарихи мәгълүматлар буенча Стәрлебаш авылы революцияга кадәр үзенең борынгы мәдрәсәсе белән билгеле булган. Урал, Урта Азия, Идел буйларында аны Кече Бухара дип атаганнар. Мәгърифәтче, дин әһле, Русия Думасының мөселман фракциясе депутаты булган Мөхәммәд Шакир Тукаев туган авылының тарихын туплауга, якташларына ярдәм итүгә зур көч салган. Үз заманында истәре башын шул хәтле күтәргән, аның бүтән туганнары белән җыелып истәре башта сулар үткәргәннәр. Шул мәчетләрен тоткан, истәрле баш тарихын язган кеше. Мөхәммәд Шакир Тукаев һәйкәлен кую эшләре 5 ел элек башлана. Эшкә беренчеләрдән булып җәмәгать эшлеклесе Ягъфар Хисмәтуллин һәм татар язучысы Хисамеддин Исмәгыйлов тотына. Эшмәкәрләр ярдәмендә 1 миллион сум акча җыела. Матди яктан үз өлешен быел мәрхүм булган язучы Зәки Зайнуллин да керткән булган. Һәйкәлне Стәрлебаш халкы бик положительный кабул итте, ошады, даже үзебезгә дә ошады. Без нык требовательны булдык дигән скульпторларга карата, детейчикларга карата, кат-кат җәтергә туры килде аларга. Результаты матур әйбәт килеп чыкты, һәйкәл килеп чыкты. Кайбер кешеләр инде әйтүчеләр булгалады, дини яктан бит инде сыннар белән бик публикация итәргә ярамый дип. Әмма без шушындый шәхесләрне Мөхәммәд Шакир Тукаевларны күтәрергә тиешбез. Мин ата-бабаларымның тырышлыгы белән төзелгән мәгърифәт үзәгенең эшләрен дәвам итүче генә. Һәйкәлне ачу чарасында Башкортстан һәм Татарстан хакимият вәкилләре катнашты. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан район китапханәсенә татарча китаплар бүләк ителде. Һәрбер район ул үзенең даны казана, ул үзенең уллары белән, кызлары белән. Әлбәттә, бүген ул кешеләр менә монда трибунага да менделәр, матур сүзләрне әйттеләр. Ул безнең якташлар, ул мәрхүм безнең Зәки абыебыз. Һәм инде менә бүген көне матур итеп иҗат итеп эшләп килгән кешеләрбез бар. Заманалар үзгәрсә дә, гыйлемгә омтылып, аны киләчәк буынга тапшыру нияте белән янган Стәрлебашлылар бар әле. Шулар рәтендә хатын-кызлар, район авылларыннан килгән мөгаллимәләр мәчеткә җыелып үзара киңәшмә оештыра. Ислам тәрбиясен, әхлагын җиткерергә монда әллә нинди академия гыйлемнәре кирәкми. Чөнки китапларда бар, әлхәмдүлилләх, иң беренче инде менә Ризаетдин Фәхретдиннең китабы белән бу рецензировали. Безнең инде төп җыелуның сәбәбе балалар белән артабан ничек итеп эшләп булыр икән, авыл халкы белән ничегрәк эшләп булыр икән. Менә шушы проблемаларны алга чыгарып, нинди юлларын табып була, шул хакта сөйләшәбез. Безнең максатларыбыз иң беренче безнең булган хатын-кызларыбызны, мөслимәләребезне, яшьләрне, балаларны бергә туплау, аларны инде шушы үзебезнең динебезне аларга ирештерү. Стәрлебаш активистлары исә көзгә яңа бер һәйкәл куярга ниятли.
Зәки Зайнуллинның озак еллар дәвамында Камал театрында барган 40-нчы елның Арбалы хатыннары әсәре буенча бронзадан коелган һәйкәлне тәмамлауга тагын 3 миллион сум акча табасы калган. Башкортстанның Стәрлебаш районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Дәвам итәбез. Төмән халкы Җәмигъ мәчетенең тирә-ягын матурлатып, Сирин бакчасын булдырган. Агачлар белән бер рәттән мәчет капкалары янында Янаул мәчетенең тарихы турында элмә такта да барлыкка килгән. Бакча утырту мөселман, христиан дине тотучылар һәм яһүдләр катнашында узды. Барлык милләт вәкилләрен берләштергән уртак бер изге эш хакында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Кадерле дуслар, исәнмесез? Алъяпкышын япкан, йөрәген ачкан, якты йөз белән Альмира Сажина Парфенова Янаул микрорайонында Сирень бакчасын утыртуда катнашучыларны сәламлый. Акция тарихи мизгелдән башланды. Төмән өлкәсенең элеккеге мөфтие һәм җирле дини оешма рәисе Галимҗан хәзрәт Бикмуллин да Янаулда туган. Здесь две мечети было. Один на Сесенова, один здесь на территории нашей мечети. Вот такая мечеть была в свое время. Это вот на нашей территории эта мечеть. 10 елдан соң Галимҗан Бикмуллин җитәкчелегендә Төмәннең Җәмигъ мәчете төзелде һәм менә аларның нәсел дәвамчылары Сирень бакчасы утыртуга җыелдылар. Өлкәннәр сөйләве буенча 20нче гасырның беренче яртысында мәчет тирәсендә Сирень бакчасы булган икән инде. Мы сейчас возвращаемся к тем добрым корням, которые у нас были. Мәчет тирәсендә агач утырту һәм Янаул авылында ислам тарихы стенды ачуны башлап йөрүче Альмира Сажина. Аның ярдәме белән Төмән читендәге бер катлы йортлар тарихы ачылды. Кызыклы мәгълүматлар тупланды. Биредә инде авыл тарихы хакында сөйләүче стенд Мәгариф музее, Бөек Ватан сугышы ветераннары истәлегенә һәйкәл пайда булды. 1658 елда беренче бухарлар монда җир алганнар. Алар матур йортлар салганнар, анарсың мәчетләр салганнар. Бухарадан килгән кешеләр телләрен ап килгәннәр, диннәрен ап килгәннәр. Йортлар салып, беренче вакыты белән иң маштан алар мәчетләр салганнар. Мәчет салып, балаларга укырга хал булсын дип, мәктәпләр салганнар. Безнең авылда 25 йорт булган. Шул 25 йортка 2 мәчет, 2 мәктәп, 1 мәдрәсә салганнар. Агачларда утыртканнар. Алма агачларны бүген без Сирень утыртабыз. Мәчетебез матур булсын дип, балалар күрсен дип, бүген бик күп бала килде безнең бәйрәмебезгә. Без дә бу дөньяда китербез булмабыз. Балалар зур үсеп, шул агачларга килеп, үз балаларына сөйләрләр. Кызым, балам дип, бу агачларны без утыртып дип. Ел сайын хәзер без шулай инде ниятебез бар. Ел сайын безнең авылда бер урамны алып, шул урамнарда матур-матур чәчәкләр, агачлар утыртып, безне яңа авылны иң матур авыл дип Төмәндә ясарга. Вот шундый ниятебез бар. Марсель Фаттахов өчен агач утырту үткәнгә кайту һәм бер үк вакытта киләчәк символы да. Акциягә ул уллары белән килгән. Безне Комсомол фест оешмасын монда шу агач утырту йоласына чакырганнар, монда киләчәктә зур парк булырга тиеш һәм без балалар белән бергәләп монда килдек, чөнки балалар белән бергәләп утыртып киләчәктә алар монда килеп, без үзебезнең әниләребез белән монда агачларны утыртып дип сөйли алалар һәм бу бик шундый яхшы проект дип әйтергә була. Утыртылган агачлар янына әти һәм уллар Том Сойер Фест элмә язуын куялар. Марсель татар тарихы һәм архитектурасы белән мавыгып, Ембай авылындагы тарихи имам йортын торгызу буенча иҗтимагый проект белән җитәкчелек итә. Янаул тарихында башка экоактивистлар да шундый ук элмә язулар белән үз эзләрен калдырган. Сирень бакчасы утыртуга катнашучылар арасында туган якны өйрәнүчеләр, тарихчылар, җәмәгать эшлеклеләре, журналистлар, татарлар гына түгел, төрле милләт кешеләре бар. Балалар йортында тәрбияләнүчеләр дә Альмира Сажинаның тәкъдименә уңай карашта. Дети из детского дома, у них нет вообще понимания, что такое семья. Что такое женщина, которая приглашает к себе в гости? Как она готовится? Она иногда и ночью не спит, да, накануне этого праздника. Она печет барусаки, пироги.
Бу төнне Альмира Сажина чынлап та йокламаган, чөнки эш бетүгә катнашучыларны татар милли ризыгы, танылган Себер бавырсаклары һәм шулпа булган бай өстәл көтә иде. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Пермь краеның Башап татар авылы яшәеше. Монда урыслар әйтүенчә остяклар торганнар һәм татарлар диелә. Остяклар дигән сүз Себер татарлары була инде улар. Көрәшчеләр сәхифәсендә Муса Галләмов. Халык ярата көрәшне, син көрәшкәнне ярата, аларга главный син батыр калсаң, батыр калмасаң, главный матур көрәш күрсәтергә. Пермь крае татарлары турында сөйләүбезне дәвам иттерәбез. Бүген без Кече Башап авылына юл тотарбыз. Бай тарихлы зур авыл ул. Музейларында хәтта төрки татар калканы да саклана. Колхозлар таралгач авылда эшсезлек башланган, ләкин көчле эшмәкәрләр авылны үз кулына алган. Кече Башапта Айзат Шәймәрданов булып кайтты. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насип булсын ва алейкум әссәлам. Бу Кече Башап авылы, шулай ук зур авылларның берсе. Киң урамнары, тарихи биналары, төзек йортлары белән каршылы авыл. Тарихы да бай. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насип булсын ва алейкум әссәлам. Сездән безгә насип булсын ва алейкум әссәлам. Тарихы 1624 елдан соң башлана инде ул. Кайсаров ревизиясына чакта безнең авыл булмаган әле. 1673 елны ул әле Корея дип аталган. Малая Корея дип аталган. Кичкенә Корея авылы. Чөнки монда килгән кешеләр иске авылдан булганнар инде. Калган кайсы берсе Ясылдан булган инде. 1674 елны авылга Малая Шап дип исем кушканнар. Елгасы Малая Шап аның. Шуның буенча инде елга буенча. Бу Ашап дигән сүз ош ап, аю су дигән сүздән тора. 17нче гасыр башында авылда 67 генә йорт була. Бер урам кебек. Ләкин тора-бара авыл зурая һәм иң зур авылларның берсенә үрелә. Монда урыслар әйтүенчә остяклар торганнар һәм татарлар диелә. Остяклар дигән сүз Себер татарлары була инде улар. Опны ас дигәннәр алар. Асяк кешеләре. Объяк кешеләре дигән сүз остяклар инде алар. Татарлар Казаннан килгәннәре. Татарлар була инде. Шуның өчен әйтелә инде остяклар һәм татарлар торла дип. Казан татарлары белән Себер татарлары кушылган урын. Кушылган урын әйәнә, шулай. Шундый именно шулай. Бу тирәдә 3 Башап авылы булган. Зур Башап, Кече Башап һәм Бары Башап. Зур Башап бүген инде юк, ә Башап авылы урысныкына үрелгән. Заманында аннан татарлар бүгенге Башкортстан җиренә күчеп утыра. Демидов завод салгач Ашапта. Аларның җирләрен тартып алганнар. Теләсән инде юлдан алдап юлларын алганнар. Аларга шәшер җир калмаган. Шуннан соң алар киткәннәр Әй елгасына Башкирияга. Бөтен семьялары белән, балалары, туганнары, хатыннар белән киткәннәр Әй елгасына. Алар безнекеләр анда бардылар. Алар монда килделәр. Тагы да карарга туган елларны, туган урыннарын. Алар татарлар дип саналаманда. Татарлар. Алар кый татарлары. Безне кый татарлар дип инде. Оказывается, алар гына бары Башкирияда кый дип сөйләшә. Бардым кый. Бардым инде әйткәннәр. Илден кый дип. Нашундый сүз кулланыла. Кече Башап авылы гражданнар сугышы вакытында кызыллар ягын яклап чыга. Бу гаҗәп тә түгел, ләкин Колчак ягы 23 кешене бозда атып үтерә. Репрессия вакытында 6 кеше кулга алына, берсе атып үтерелә. Бөек Ватан сугышы вакытында 200дән артык Кече Башап кешесе кырда ятып кала. 150се генә кире авылга кайта. Уйлап карасаң, 3-4 дистә ел эчендә авылның тарихы шундый фаҗигаләр белән истә калган. Монысы эш киемнәре, безнең татар халкының эш киемнәре булган инде. Монысы егетләрнеке, монысы хатын-кызларның эш киеме булган инде. Повседневный дип әйтәбез. Көндәлек киемнәр инде. Аблары инде бәйрәм вакытларында кигәннәр инде. Матуррак итеп киенергә тырышканнар. Монысы 100 еллап
Безнеке Садыков Гариф бабай ул укытучы булган. Ул туган 1906 елны, где-то 20 елларны, 1920 елларны инде хатын алгач, вот ана моны шундый кием теккәннәр инде кияү. Күлмәге белән штаны була инде. Башаплар игенчелек һәм аучылык белән шөгыльләнгән музейда аучыларның әсбаплары шактый күп саклана. Аучыларның чаңгысы булган инде. Элек ауга шундай чаңгы белән йөргәннәр. Моны безгә укытучыбыз мәктәпнеке карт әтиенекен табып алып килде инде. Бу яхшырак шуамы? Әйе, тауга менгәндә әйбәт шуа, шу кире шуып төшәр өчен ни булай? Тоткарлый. Әйе, тоткарлап. Ауга күп йөргәннәрме ул вакытта? Йөргәннәр. Безнең авылда инде ау белән аучылар күп булган инде. Электән. Куяннар, бүреләр дә күп булган инде монда. Аюлар да булган. Башка алай үрдәкләр атканнар инде җәй вакытында. Монысы иң кыйммәтле экспонат — төрки татар калканы. Әлеге төрки татар калканы каян табылды һәм бу музейда ничек барлыкка килде? Бу калканны безнең беренче музейыбызны ачкан тарих укытучысы Зөфәр абыебыз алган инде, но тарихын язып куймаган, аны каян алганын. Бик борынгы инде, бик шәп кыйммәт торадыр дип уйлыйбыз инде хәзер. Бик шәп кызыгалар. Кызыгучылар бар. Кызыгучылар бар, әйе. Бик шәп кызыгалар. Килгән шундый ана кызыксынучы кешеләр гелдә шушы калкан турында инде сорыйлар. Каян сатып алырга телиләр, әйе. Кемнәр соң бу? Тарихчылармы бу, активистлар? Кайсы әйтеп тормый инде, әле күптән түгел генә берәү килгән иде. Сатып алырмы дип, рус кешесе инде ул. Но сатылмый дип әйттек инде. Иң кыйммәтле хәзинәләрнең берсе. Әйе. Монысы инде көнҗырык дип атала. Моны кигәннәр инде кыш вакытында тоже нидән инде күндән малныкы күненнән ясалган. Кышкы аяк киеме инде. Кышкы аяк киеме, әйе, җылы булсын өчен чабата урынына инде чабатадан соң моны да кигәннәр инде җылы булсын өчен кышкыда. Мәдәният йортын авылның бүгенге үзәге дип атарга була. Монда җыр-биюләр генә түгел, гөрләп китапханә эшли, күргәзмәләр оештырыла, җыеннар уза. Авылның үз җырлары да шактый. Киләсе чыгарылышта без Кече Башап авылының мәдәни тормышы, мәчете һәм мәгарифе турында аерым сөйләшербез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае. Оттан төшеп сөлге тоткан көрәшче. Милли көрәшкә 15 яшында килә. Елына 14-шәр тәкә ота. Сүзебез Муса Галләмов турында. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсенең герое. Муса, үземнең дә шушы дулкынга кушылып Муса өчен җан атканым булды. Көчле, җитди шул ук вакытта тыйнак гади ул. Тамашачыга күп кирәкме? Мөслим районында узган бөтен Россия авыл сабан туеңына искә алыйк. Муса анда батыр калды. Ләкин машина җирәбә буенча башка көрәшчегә эләкте. Соңлап булса да, нәтиҗәдә Муса да машиналы булды. Халык көче таш яра. Мөслим сабан туеннан соң бер 600 хат килгән. Тегенде подписчикларда примерно шул хәтлегә күбәйде. Шаккатты мине теге приятно булды. Вот 85% түгел 90% бирергә була даже, что халык ярата көрәшне, теге син көрәшкәнне ярата. Аларга главное син батыр калсанмы, батыр калмасамы, главное матур көрәш күрсәтергә. Балтачтан менә күп халык килә иде Бәрәңге районы. Берничә семьялар ел сайын киләләр, син көрәшен карарга киләбез. Менә бик приятно иде миңа. Олы кешеләр 60-тан узган. Татарстанда гомумән теге Казанда урамда йөрсәң дә килеп карточкаларга төшәләр, теге бин бала сезнең кумир дип шулай.
Көрәшкә бит ул бөтенләй көтмәгәндә кирип китә. 11-не укып тормыйча 9-нчы сыйныфтан соң шәһәргә укырга китәсе килә аның. Әтисе көрәш белән шөгыльләнсәң генә китәсең дигән шарт куя. Кечкенә чакта Сабантуйларда 1-2 тапкыр мәйданга чыгып кергәне булган аның. Нәселләрендә дә фанатларча көрәш белән шөгыльләнүчеләр юк. Ә Муса үзе 15 яшенә кадәр атта чапкан. Кыскасы, аттан төшеп сөлге тоттым ди ул үзе турында. Көрәшкә дә әле Октябрь аенда гына, Октябрь урталарында гына барып җиттем дип әйтергә була теге. Ай ярымнан соң әле шәһәргә килгәчтә. Аннан соң Республика Мариэл булды. Анда беренче урын алдым мин, бер ай шөгыльләнгәннән соң. Аннан чемпионат первенство России булды инде, чемпионат России, первенство России бергә үтә иде, олар яшьләр баскетболда. Анда икенче урында калдым. Март аенда үземнең туган районда, Бәрәңге районында Наурыз дип инде районның беренчелеге дип турнир үткәрелде, открытый, ачык. Шунда Әтнә малай Радик Шарафиевка оттырганым, 1-0 мен шунда. Шуннан соң көрәшмәдем. Сабантуйга хәтлем әйтәм, көрәшмәй түгел, җиңелдем, обидно булды инде. Аннан соң үзебезнең авыл Сабантуенда тәкә аттым. Шуннан соң инде менә Аллаһка шөкер бүгенге көнгә хәтле шөгыльләнәм көрәшкә. Шул тәкәне аткач bütün йөрәгем белән дип әйтимдер инде теге мәхәббәт көчәйде инде көрәшкә. Көрәш келәменә Муса 66 килограммлы яшүсмер булып килеп керә. Бүген ул 130 килограмм авырлыкта бил алыша. Төп көндәшләре дип Радик Салахов һәм Раил Нургалиев атый. Гомумән, көчле көндәшләр булу тагында яхшырак көрәшү һәм шөгыльләнү өчен бер дигән мотивация ди. Мусаның үзенә дә күпләрнең теше үтми. Титуллары шул хакта сөйли. Муса Марсель улы Әгәлләмов 1991 елның 29 июнендә Мариэл Республикасында туган. 130 килограмм авырлык үлчәвендә бил алыша. Милли көрәш буенча 4 тапкыр дөнья чемпионы. Муса Җәлил исемендәге турнирның 5 тапкыр җиңүчесе. 1 мәртәбә Татарстан чемпионы. Данил Галиев исемендәге турнирны 6 тапкыр ота. 4 мәртәбә Россия чемпионы. Авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирының 4 мәртәбә җиңүчесе. 2 тапкыр федераль, 3 мәртәбә бөтен Россия авыл сабантуйлары батыры. 1 тапкыр Казан, 10 мәртәбә Яшкарала шәһәрләре сабантуйлары батыры. Манзара 2019 спорт музыкаль премиясының абсолют җиңүчесе. Татар көрәше буенча Россиянең һәм Татарстанның спорт остасы. Халыкара класслы спорт остасы. Россиянең атказанган спорт остасы. Әле шуларга өстәп туган авылы Яңа авыл Сабантуенда 10 тапкыр, 8 мәртәбә Бәрәңге районында батыр кала. Мин бик нык шөгыльләндем. Көненә 4 сәгать спорт залында була идем ди. Тренеры дип Илдус Гарипов атый. Иң кадерле һәм көтелгән җиңүе Муса Җәлил турнирын беренче тапкыр оту. Инде үкенечле җиңелүләр турында. Булды, чемпионат Россияда булды. 85 килода 1-2 мәртәбә минем кулны күтәрделәр. Всё, мин җиңүче дип Башкортстан малай белән көрәштек. Все равно ул малайга җиңүне бирделәр в итоге теге. Пока ул мине 1 балга салмады, көрәшне туктатмалар дип әйтергә була. Менә шунда анда күз яшьләре чыкты, прям чыгып җыладым дип әйтергә була. Ул вакытны миңа ничә? 19-20 яшь булгандыр инде. Аннан бер ялгышлык булды. 12 кило якын вес кудым, 85 килога. Булат Мусинны җиңеп икенче кругта Хамидуллин, Руслан деген малай Зәймалайны аттырдым. Теге недооценил дип әйтергә дә була, вес кулда авыр булгандыр инде. Көрәшеп аткан иң зур бүләге машина, алар аның 5-әү, тәкәләр саны 120дән артык. 1 елга 14 тәкә аткан чаклары булган. Тазалык булса, профессиональ рәвештә әле 35 яшькә кадәр төгәл көрәшәчәкмен ди. Муса Галләмов соңгы 10 елда Теләче командасы өчен чыгыш ясады. 2021 елның июнь аеннан ул Лаеш җыелма командасы составында. Бу районда аңа эш тәкъдим итәләр. Спорт сәламәтләндерү комплексы директоры. Бүген ул гаиләсе белән Лаешта яши. Сүз уңаеннан 3 кыз үстерә. Тормышта иң зур хыялым балаларымны аякка бастырып, аларның уңышларына сөенеп яшәү ди Муса. Лаешка күчкәнче Яшкарала шәһәрендә яшәп, көрәш буенча тренер булып хезмәт иткән. Горурланырлык укучылары да бар. Бер туган энесе Мөнир бүген көрәштә ышанычлы адымнар ясый. Шәхси үрнәк иң яхшы тәрбия.
И минем жандай кадерлем, и жылы тере телем, койгылар теле түгел син, шатлыгым теле бүген. Тапшыруыбызны Хәсән Туфан шигырь юллары белән төгәллибез. Исән-имин булыгыз.